Акчам булмаганда, мин тик сапсыз кирәк, дип яшәгән ди җирдә берәү. Бөтен бәлаларның башы акча диеп, дусны дошман итә, мәлгун нәрсә диеп, яшәгән ди җирдә икенчесе, акча янчыкларын эзми сүгеп. Юллар кисешмәгән исән чакта, байлар юлын ярлы таптамаган, байлар арбасына утырмаган, инәсенә җебен сапламаган. Кисешкән ди юллар тик бер тапкыр, зират юлы булган шундый такыр. Икесен дә әйбәт иде дип күнгәннәр, бүз кәфеннәр 3 аршын җиргә иңгәннәр. Әләшкәннәр сәдакага дип акча, рухларына дип дога кылганнар. Икесе дә тигезләшеп үлеп китеп барган. Яхшымы, яманмы, акча калган. Аллаһ биргән сынауларның берсе акча. Бәхетлеләр уртаклыкны әгәр тапса, кемдер аны артык сөеп харап була, кемдер исә сөймәенчә харап була.